Тагын да әлеге дә бая шул идеаллаштыруга кайтып калмыймы Тукайны? Тукай шахсын. Әйтик, мәсәлән, мисал өчен, монда без инде тагын кузгалдабыз Галимҗан Ибраһимовның ул чорда дип әйтүебез дөрес була торгандыр инде, ул каядыр Бәрабәт анда ул өслүп мәсьәләсен күтәрә. Өслүп дип әйтәбез инде, ул чор өчен өслүп, безнең телгә ул стиль дибез инде. Һәм инде ул Тукай стилен киресенчә тәнкыйтьли, гади, поэтик теле сай, образлар системасы җитенкерәми дигәнне. Менә бу әлбәттә ул дискуссия чираклы рәвештә барлыкка килмәгән бит инде. Сүз дә юк. Һәм Тукайның теленә мөнәсәбәтле күз салсак, аның менә бу гадилегендә, гади сөйләм теленең асылда ятканын без күрәбез. Гади сөйләм телен. Әлбәттә, Тукайны мин идеаллаштыруга бәйле, һичшиксез без аны бик идеаллаштырабыз. Идеаллаштыруның сәбәбен без инде беләбез. Беренче чиратта Совет чоры. Совет чорына бәйле, мәсәлән, мин үзем исәплим, әгәр дә коммунистик идеология булмаса, патша самодержавиесына шул вакытта каршы җөмләләре булмаса, бүгенге буын Пушкинны да белмәси. Сүз дә юк. Ләкин шул вакытта Пушкинны һәм шул вакытта Пушкин янында куябыз икән татар әдәбиятын, Тукайны да безнең бит әле татар үзе аңлаганчы, татар үзе зурлаганчы, Тукайны инде башка әдәбият вәкилләре зурлый. Мисалга китерәм. Аңлагансыздыр инде. Монда мин журналист булгач, бераз гына дилбегән үз кулым алдым. Һәм сорауларны үзем бирә башладым. Фәнзилә апага үзем өчен дә, чөнки кызыклы кайбер материаллар, шуңа күрә әңгәмәне башка төрле юнәлешкә барып җибәрәбез. Әгъвазиз кахыйлар. Аңлашылмый бит баштагы әсәрләре. Узын, укыргазын. Тукайныкын әйтәбезме? Юк, Исхакый. Исхакыйның. Мин мәсәлән алай дип әйтмәсем. Узын җөмләләр, нигә кирәк ул җөмләләр? Әлбәттә, монда Исхакый һәм Тукай, менә тагын кызыклы мәсьәлә килеп чыга. Исхакый һәм Тукай дигәнем, мин менә бу Тукай идеолог, Микаэль Фредерикның җөмләсе бар бит. Тукай как инструмент идеологического мышления дип әйтсәк тә була инде аны. Ул әлбәттә аны инструмент буларак кулланганнар. Менә шушы инструмент буларак куллану белән берлектә мин менә бу сорауга җавапны эзләдем үзенең замандашларында. Һәм шул ук вакытта тагын кемнәр Тукайны күргән. Мәсәлән, Тукай 11нче елда була Әстерханда. Ул анда пароход белән төшә, ул анда бер ай буе якын була. Аны инде махсус чакыралар, ул инде туберкулез белән шактый авырый. Һәм шунда Нариман Наримановлар белән очраша, анда инде ул эшчәнлекне сөйләп торасым килми. Һәм инде Волжский вестник газетасында Тукай кайтып киткән көнне Казанга, Иделгә, Астраханга төшә, Казанга менәбез бит инде. Иделнең югарырак агымына дип әйтик, Тукай Казанга менеп киткәндә, шунда әлеге газета язып чыга, татарның бөек шагыйре кайтып китте дип. Ләкин җилкәсенә капчык күтәргән, әрҗә тоткан, тизрәк пароходка кереп утырга ашыккан, кабаланган татарлар үзләре белән бөек шагыйрьләрнең барганнарын да белмәделәр дигән шундый җөмлә яза. Бу бер. Икенчесе, ул вакытта бит идеология юк. Ул вакытта ул корал түгел. Ул вакытта ул яшь бер шагыйрь. Усал шагыйрь, тиз үпкәләүчән шагыйрь. Һәм шул вакытта без беләбез, Англия энциклопедиясенә инде Тукайны язып куялар. Бу икенчесе. Өченчесе, мин менә Тукай турында истәлекләр дигән китапта, анда бер кадәр Гаяз Сакыйның да сүзләре бар. Менә хәзер сезнең теге сорауга җавап бер кадәр булыр. Һәм ул киресенчә Тукайны ул бик халыкчан ди. Ул хәтта ул бик күп әсәрләрен шул кигә, бу кигә дип яза. Һәм менә бу татарның көйләү стиленә, китап көйләү стиленә,
утырта, чөнки китап уку традициясе татарда хәзергә шул. Мин аны үземчә уйлап куйдым, карарым әйтәм, нинди бөек технолог. Бүгенге көндә без халыкка мәсәлән шул Instagram чиптәре булсын, без бит халыкка нәрсә кызык, шуны без тизрәк бирергә тырышабыз. Ә Тукайда бәлки ул аны менә шушы җырларга бүтән бер әдиптә дә без аны без күрмибез. Ә Тукайда халык җыры шуның көенә, Мөхәммәдия көенә, Бәдавам көенә, халык нәрсә менә нинди форманы ярата, нинди шушы формага утырта. Шул ук вакытта эчтәлекне инде үзенчәлекле, үзенә хас шундый эчтәлекне бирә. Уйлап эшләгән, максатчан рәвештә менә шулай халыкка җиткерә. Мин үземчә уйлыйм, хәзер менә ул уйламаган бит инде. Мин уйлыйм, Япеш малай. Уйламады, уйлагандыр дим. Белеме юк. Уйлагандыр. Филолог түгел. Мин сән уйлагандыр дим. Ну, бердән мәдрәсә белемен без хәзерге филология белеме белән әгәр дә рәттән куйсак, мәдрәсә белеме шактый югары. Мәсәлән, әйтик, Кануннар һәм заман дигән китабында Дания Фатиховның бик кызыклыгына материал бар, ул мәдрәсәләрдә укыту планнарына мөнәсәбәтле. Анда бәлагать теориясе, ул әдәбият теориясе. Без ул теорияны бер генә филология вузында, филология вуз, югары уку йорты дип әйтик инде бу очракта, ул теманы бирми. Ул аны бирми. Ул гарәп әдәбият теориясе, бәлагать теориясын. Алар аны инде икенче баскыч мәктәптә ул бит гарәп әдәбияты теориясе, мәсәлән, мисал өчен, без бит инде дөньяда бөек символист Андрей Белый дибез. Андрей Белыйны укыйбыз икән. Андрей Белый Шабистариларны белә. Шабистари ул бит 9-10 гасыр безнең эраның дип әйтик инде. Гарәп теориясе, әдәбият теориясе нигезендә ничә дистә йөзләгән еллар үсә татар әдәбияты. Бит аны бер вакытта мәдрәсәсе, Болгар чорында мәдрәсәләр бар. Аннан соң Екатерина IIгә кадәр без инде Казан ханлыгын җимергәннән соң без мәдрәсәсез. Екатерина II безгә мәдрәсәләрне ачырга мөмкинлек бирә. Һәм без шунда ук әлеге системаны без яңадан кузгатабыз. Аңа кадәр без ул системаны шаклар куатасын кой вакытта. Шуңа күрә Тукай, самородок хана дип әйтмибез, ул ниндидер бер төрле менә шундый даими үсешнең бер вәкиле. Димәк, Тукай гына түгел, монда безнең күпме безнең язучыларыбыз, әдипләребез, шагыйрьләребез алтын чыр дип әйтәбез бит. Ну, әлбәттә, шул теге дискуссияның асылындагы Сәгыйть Рәмиев. Менә димәк, шул әлеге дә баягы белемгә барып төртелә микән инде шул? Әлбәттә, белемгәдер дим. Күпме шәхес? Ну, менә әгәр дә сез менә бүгенге көнне генә алабыз икән, мин мәсәлән татар авылларында искиткеч күп йөргән кеше, шул кадәр күп йөргән кеше. Мин хәзер дә шаккатам. Безнең гади халык арасында үзләрен шагыйрь дип атамаган, ләкин шигъриятны шул кадәр белгән, шигырь үлчәмен белгән, гаҗәеп әсәрләр тудырып яшәүче агайлар бар, апалар бар. Шаккатасың. Гомерен савымчы булып үткәргән. Без Килдебәк авылында яздырган идек ул апаны. Аның поэзиясы. Мин аны берничек тә наив поэзия, урыс бит бик гаҗәеп үзенчәлекле генә җайлы гына кытылды термин табып. Наив поэзия дип. Мин мәсәлән аны наив поэзия дип атамас идем. Менә безнең шигъри куәсебез, ул бит әлбәттә мин бер сүз әйтмим, без поэтик фикердә безнең менә татар дөньясы, төрки татар дөньясы поэтик фикердә бик күптәннән. Фикерне поэзия, шигъри юлга үлчәмгә сал, без гарәп дөньясы гына түгел, ул аңа кадәрге дөнья. Шаклар катасың бит безнең достаннарыбызны укыйсың да шок катасың. Андагы образлар системасы гына түгел, анда метафоралар. Һәм ул метафораларны куллана белү бер кайда да укымаганнар бит. Мәдрәсә белеме дә юк. Бу очракта килешәм, менә авылга кайткан идем күптән түгел генә. Бер безнең авылдан чыккан шагыйрә белән очрашу булды һәм шунда авыл халкы сөйләп торды инде, искә алып торды, синең бит әбиең шигырь белән сөйли иде. Аларның хәтта язып та калдырганнар әле. Авылдашлар. Шундый сүзләр әйтәләр иде. Ул әлбәттә менә тоже кызык инде. Мен бу турыда уйлаганым да юк иде ди. Әле шагыйрә әйтә.
Ул безнең Димәк, безнең татар халкының әлбәттә, ул безнең бик үзенчәлегебез. Шуңа күрә безнең ул турыда мөдәррис галәмнәрнең дә фикерләре бар. Мин хәтерлим, заманда Равил абый да ул турыда әйткән иде. Менә татар поэзиясын әйтик рус теленә тәрҗемә итү котышкыч авыр. Ни өчен? Чөнки анда безнең татарның бик күптәннән килә торган безнең канга гына түгел, без менә шулай фикер йөртәбез. Безнең фикер йөртүебез шушындый. Аны урыска тәрҗемә итер өчен, урысныкына утыртыр өчен кайвакытта урыс акылы, урыс аңа аны аңлап бетерми. Нәзакәтен. Менә шуңа күрә без бит инде еш кына әйтәбез, татарның аның мәсәлән шул тагын Тукайга кайтсак, Тукайның тәрҗемәләрен карыйсың, кайвакытта килешеп тә бетеп булмый. Ул бу турыда әйтми бит. Тәрҗемәче икенче эчтәлек сала башлый. Чөнки теге сүзнең хәтта бер грамматик категорияның, менә мин һәр вакыт әйтәм, мәсәлән, Габдулла Тукайның Туган тел шигырен теләсә кайсы телгә тәрҗемә итегез, теләсә кайсы телгә тәрҗемә итегез. Шунда ук лирик герой француз телендә булса, француз телен йөртүче була. Шунда ук чөнки ул ислам динидә дими, ярлык агыл дип Худам әткәмәнкәмне үзем бөтен диннәрдә ярлык усырый. Тукай дигәндән тагын бер. Һәм татар әдәби теле. Әгәр дә Тукай Орчада түгел. Мәсәлән, безнең мишәрикләрендә Шифсайда, Аксубайда туса, әдәби телне нидирәк булыр иде икән? Сезнең сорау белән җавап биреп була, чөнки әйткәнемчә, 20нче йөзбашы түгел, без бит инде гомумән тарихчылар әйтәләр, әдәби тел формалашу ул буржуазия формалашу белән бергә башланган, чөнки милләт формалашу процессларының аерылгысыз бер бик зур үзенчәлекле һәм мөһим Яки Казан камының аръягында урнашкан булса. Әдәби тел бит инде Захир Бигиевлар диде, Хисаметдин Минлы әсәрләре дидек, Бигиевныкы түгел инде анысы. Формалашу бит инде барган. Һәм шул ук вакытта бу сорау гаҗәп кызыклы. Менә параллель рәвештә үзем уйлыйм. Ул күрәсең килә торгандыр безнең уку үзәк мәдрәсәләрнең шушы, сезнең сорауга җавап буларак, урта диалектның Казан сөйләше тирәсендә укыту эшләре инде шушы телдә алып барганлыгына мөнәсәбәтле. Анда аралашу дип әйтик инде, үзәкләр менә шушы урта диалектта булгангадыр күрәсең. Ни өчен бу сорауны бирәм? Чөнки Казанга килгәч тә студент булып көләләр иде миннән, син нишәр дип. Без дә көлдек. Нишәрчә сөйләшәсең дип. Без дә көлдек. Бер радиога кастингка бардым, энем. Син нишәр? Син радиода эшли алмыйсың? Укыдым. Һәм бер заман 10 ел үткәч, шул ук кеше мине радиога эшкә дә чакырды әле. Вот. Шартлы рәвештә килеп чыккан сорау түгел иде бу. Әлбәттә, менә вакытлы матбугатны карыйсың, безнең бит инде Себердә вакытлы гасыр башында Себердә газетлар чыга. Әстерханда ничә газета чыга, журнал чыга, Казанда чыга. Барысында, мәсәлән, Себер диалекты, әйтгәндә, Көнбатыш Себер диалекты турында сүз алып барабыз бит инде бу очракта. Алар да шушы Казан сөйләшендә мин аның асылында мин барыбер бер нәрсәне күрәм. Чөнки беренче матбагачылык, беренче татар китапларын бастыру үзәге Казан. Монда шулай баягы тагын тарихчыларның фикерләренә кайтабыз да, сәүдә итүгә мөнәсәбәтле китап ул инде сүздә юк. Башта Харитоновлар дип әйтәбез бит инде татар китабы, бирәктә ислам диненә бәйле китапларны бастыралар бит инде, чөнки татарга китап сату бик җиңел. Кайда гына барма, татар китап ала. Гарәп язуында булган бар китапта изге һәм укый беләләр. Һәм инде менә шуңа мөнәсәбәтле ул формалаштыру процессы Тукай белән генә түгел, сүздә юк. Ләкин Тукайның менә бу телне гадиләштерүе бәлки сез хаклыдыр. Ләкин шул ук вакытта Нәкыйгага без инде Исәнбәтнең энциклопедист дип беләбез бит инде. Ул да Тукайның теле, Тукайның фикер йөртүе һәм Тукайның менә шушы
халыкка якын булган ритмнарга утырта белүен, ул аны бик зур казанышы дип исәпли. Ни өчен? Чөнки Тукай аркылы халык татар әдәбиятына тартыла. Татар әдәбиятына тартылу кирәк бит әле. Әле поэзия өчен дигән мәсьәлә дә бар. Менә шул ук Ибраһимовның әлеге дә баягы әйткән мәкаләсе, ул татар шагыйрьләренә мөнәсәбәтле, аның исеме дә шулай атала. Анда да югары, менә әйтәм ич, рус теориясе гаҗәп кызыклы фикерләр әйтә. Һәм ул шул кадәр теге үзенә яраклаштырып куйган, ул югары стиль ди. Әйтик, югары поэтик стиль ди. Ә бездә югары поэтик стиль дигән җөмләне әйтүгә җирлек юк. Без аны әйтә алмыйбыз. Әйткәнемчә, кайвакытны менә карыйсың шул ук гап-гади, бик киң таралган, бик гади бөтен теге универсаль сюжет дип әйтик инде, мәхәббәт сюжеты, кызы көрпә белән бәян сылу. Гап-гади аның сюжеты. Ләкин шаккатасың, мәдрәсә бетермәгән бит автор. Тукайга бәйле тагын бер соравына бирәм дә, ондан соң алга таба күчәрбез. Тукай әлбәттә формалаштырган татар әдәби телен һәм мөгаен инде яңа сүзләр дә шактый гына керткәндер кулланылышка. Гомумән Тукай гына түгел, ләкин менә шул чор. Шуннан да шулаймы? Инде без гарәп, анда төректән китә барабыз бит инде барыбер. Әлбәттә, сүздә юк. Менә татар мәгънәсендә бүгенге көнгә конышкан телгә, димәк алар яңа сүзләр дә кертәләр. Әллә халык сөйләмен? Яңа сүз дигән сүз ул менә без аны куштырнагачына алдык. Халыкның үзендә булып, бездә әлбәттә безнең телебездә әйткәнемчә әйдәп баручы 20нче гасыр башына әйдәп баручы тел, язма тел дип әйтик инде, барыбер телебезме, теләмибезме, ул Коръән белән бәйле, гарәп дөньясы белән бәйле тел. Ләкин халыкның үзендә искиткеч төрки җирле сүзләр бар, һәм ул сүзләр беркадәр кысырыкланганнардыр. Ни өчен? Чөнки мулла бит инде телиме, теләмиме, теләгәне булгандыр, инде теләмәгәне булгандыр. Хәзер дә шулай рәхәтләнеп вәгазен әйтә берсе инде кирәк булганга сөйли, ул анда барыбер гарәп сүзен кертә. Менә бүгенге көндә мин үземнең бик яратам төрле ашларда төрле җиргә барабыз бит инде. Иреңә ярып барасың да, анда инде колакның икесе тиң эләктерә инде. Мин муллаларның телләренә, хәзерге муллаларның телләренә гел игътибар белән карыйм. Кайсы берләрендә искиткеч күп гарәп сүзе. Мин шунда үземә инде караманы карап алырга кирәк, караманы карап алырга кирәк дип куясың, чөнки минем ул белемем юк. Ә кайсы берләрендә, мәсәлән, мин үзем бик яратам Рамил Юнусның Инстаграмына мин язылган, ул хәзер үзенең аккаунтын алып бара бит инде, аның теленең татарлыгына. Менә бу чорда тагын яңадан әйләнеп Тукайга кайтсак, ул халыкның үзендә булган сүзләрне рәхәтләнеп куллана. Ул куллана һәм әлбәттә мин бер сүз әйтмим, безнең бит инде мәктәптә укыту универсаль мәктәпләр без инде беләбез, без бит инде мәдрәсә системасыннан 28нче елга тулысынча китеп бетәбез. Һәм инде универсаль әдәби тел буларак һәм әйдә баручы шагыйрь һичшиксез Тукай, һәм ул бар сыйныфларда да. Әле Муса Җәлилләр юк бит. Муса Җәлилләр аннан соң әле 60нчы еллардан соң аңа кадәр бит әле булса да дәресләргә кереп өлгерми. Менә Тукай инде ул татарча әйтсәк изгәндә баскан инде Тукай белән. Шуңа күрә безгә Тукайның һәрбер сүзе ул инде теге татарныкы кебек яңгырый. Бәлки ул теге халыкның үзендә булган сүзләрне кертеп җибәргәндер. Менә бу мәсьәләгә бәйле менә бүгенге телгә мөнәсәбәтле дип әйтик инде. Әлбәттә, менә бүген киресенчә шуның копма каршысында ситуациядә без. Халыкның теле кытышкыч руслаша, халык теле турында сүз алып барам мин. Һәм инде анда теге яисә бу товарларның исемнәрен без рус телендә яисә инглиз телендә товарның җитештерүчесе кем, шул ук көндәлек куллана торган техникага мөнәсәбәтле сүз әйтсәк, менә газета теле, журнал теле, ул ниндидер инде кулыплашкан, менә ничектер бераз искеребрәк бара торган тел шикелле. Һәм шул ук вакытта менә мин нидә теге дилеммада бу әйбәт күренешме, әллә бу начар күренешме? Без телебезне ниндидер бер төрле
кичке генә шушы кысаларда кичке тотып торабызмы? Чөнки Инстаграмны карыйсың, анда иң күп подписчиклы, мәсәлән, мисал өчен шул Разил Борчакларны карыйсың, ул бит махсус бер образ тудырып, урысча начар сөйли торган, каядыр әйтгәндә 20 гасырның бер 20 еллары рус телендә шулай сөйләшергә интегә торганрак бер кеше образын алганда, һәм шул ук вакытта ул бер кадәр аның белән мин профессиональ яктан дип әйтгәндә кызык, ул бит әле сүзлекләр дә алып татар сүзләре белән дә таныштыра. Белмәүчеләргә, белүчеләргә дигәндәй. Һәм шунда ул тәрҗемәләрен бирә, әлбәттә, аны тәрҗемә дигән сүз ала кибеткә керә, әйтик, менә әйткәнемчә. Әйткәнемчә, ул инде мәсәлән, безнең татар телендә үсемлек майы дигән сүз көндәлек кулланышта, халык телендә ул инде ул сүз юк. Сүз тизмә, без инде растительный май дибез. Ник растительныйны саласың да дип сөйләшәбез бит. Ну, ул бүгенгә килеп чыккан хәл түгел инде, диләп ул Тукай артта калды инде, еракта калды инде, хәзер бик еракта. Минем фикеремчә. Безнең хәзер телебез үзгәрде. Үзгәрде, аны, хэштег аккаунт менә соңгы 1-2 ел эчендә генә дә Әлбәттә, сүздә юк. Менә әйткән идек бер заман русларда аңлатмалы сүзләр, башка төрле сүзләрне гел чыгарып яңа. 5 елдан 5 елга алар аңлатмалы сүзләр түгел. Ул алай дип аталмый, аларның словарь современного русского языка. Аңлатыпмы соң? Словарь, ул әлбәттә, ул толковый словарь түгел. Ул менә бу сүз, һәм ул әлбәттә аңлата ул аның нинди икәнлеген. Һәм алар шуның белән әдәби телне, менә кулланыш нормаларын бер кадәр үзгәреш кичергәнен билгеләп баралар да, һәм бу нормада дөрес дигән сүзне әйтәләр. Норма дип кабул ителә. Аны норма дип кабул итеп, анда орфоэпик дип әйтимендә, әйтгәндә басым, менә бу басым белән дә әйтеп була. Хәзер менә мондый әйтгәндә, менә бу хәзер дә менә татар кешесе өчен дә, урыс кешесе өчен дә тортымы, урыс. Һаман шуны сөйлиләр алар. Алар инде хәзер 2 вариантта әдәби тел нормаларына кертелә диләр. Безнең татар инде аны ансурлап тормый, ничек әйтәсе китсә, шулай әйтә. Димәк, безгә дә кертергәдер. Менә мин дә шулай. Әдәби телне саклап калу өчен. Мин дә шулай дим. Мин үзем дә шулай дим. Менә мин белмим, хәзер эшлидерме, юктырмы, Татарстан Фәннәр академиясе каршында ул Советлар Союзы рудименты сүздә юк, ләкин ул кирәкле инструмент дип исәплим мин аны. Тел комиссиясе бар иде. Мин ул комиссияның заманында составында белә идем. Менә хәзер интернеттан җыеп каранмый чыкмый. Мин үзем дә эзләп карадым бу сорауга, менә мин аны махсус бер көн уйлап утырдым. Мәсәлән, мин аны уйланып беләсезме нәрсә өчен? Безнең татар телендә бүгенге көндә әдәби сөйләмдә дә, артистлар телендә дә, журналистлар телендә дә, журналистлар дигән вакытта мин инде радио һәм телевидениене әйтәм, авазы чөп калды. Инстаграмда татар ядкәрләре аккаунтына язылырга онытмагыз. Гомумән татар ядкәрләренең YouTube'дагы каналына язылыгыз, Инстаграмына һәм башка төрле ресурсларга да язылырга онытмагыз. Миңа да Шәһри Казан дип яки Радик Сабир җыйсагыз, язылсагыз мөмкин. Әйләнеп кайтабыз авызына. Мин авызын бөтенләй белмим инде. Юл минем сөйләмдә. Минем сөйләмдә генә түгел, гомумән ул сөйләм бетеп бара кебек. Ул авыз чыккан. Хаватыр, ничек дә әйтәсезме? Хаватыр эше дигән. Хаватыр эше. Хаватыр эше. Һәйкәл. Нигә мин шулай дип әйтә алмыйм икән, һәйкәл дип? Һәм Без аны кулланмыйбыз. Ләкин ул язуда бар. Язуда бар. Алфавитта бар. Бәлки төшереп калдырыргадыр. Менә мин шул сүзне әйтәм. Бу мәсьәләне кем хәл итә? Ул төшеп калдырырга дигән җөмләне мин ул сөйләм теленнән төшеп калды дип әйтә алам мин. Ул безнең өлкән буын артистларыбыз да бар. Аларга күрәсең куелган инде ул. Мәсәлән, Аллага шөкер әле Әсгар абыйбыз исән, Илдус абыйлар әле сәхнәдә. Өлкән буын дикторлар да. Һәм инде өлкән буын дикторлар да бар. Ул аларга күрәсең куелган булгандыр, аның таләбе булгандыр. Әлбәттә, аны таләбе булган очракта аны саклап булыр иде. Каядыр bundan 8-9 ел элек татар теле әдәбият укытучылары фольклорга мөнәсәбәтле конференциялар без үткәрә идек, һәм без аны үткәрә идек әле мәктәп укытучылары өчен аерым.
Анда мәктәп балалары килә торганнар иде инде. Алар менә бу мәсьәләне бик нык күтәрделәр. Безнең өчен шул кадәр авыр, безгә телдең эталон телне без телевидениедән бирәбез диләр. Телевидение теле хәзергә ул эталон тел түгел. Һәм ул шул вакытта менә шул кадәр тиз адымнар белән көн саен үзгәрә торган телевидение, шуның өстенә бар бит әле дәүләт телевидениесе дигән сүз ул шулай шартлы. Һәм бар бит әле шәхси телевизион дип әйтик инде каналлар. Ниндидер теге аларның эталон булырга, сез эталон булырга тиеш дигән җөмләне бүгенге көндә аны куеп табылмый торгандыр. Чөнки YouTube каналларда бар хәзер махсус блогерлар, алар журналистлар, ләкин аларның кай вакытта рус телендә, мәсәлән, шул ук дуйтларны карасак, аның интервью алу телен карыйбыз икән, анда теге урысча әйтсәк норматив булмаган лексика, менә монда да әлеге дә баягы халыкка якынаю, менә шушындый каршылыклы үзгәрешләр чорында без. Халыкка якынаю дидегез дә, бүгенге Якынаю, мин аны сорау белгесе куйдым. Үземә беркадәр теге бүгенге шагыйрьләр, бигрәк тә яшь шагыйрьләр, безнең бер буын шагыйрьләр китте бит инде һәм аларга ияргән яшьләр барлыкка килде. Аңлашылмаган метафоралары. Анда ритм сакланса да, рифма дигән әйбер булмаска да мөмкин. Менә бу очракта без ераклашабыз түгелме, киресенчә? Әлбәттә ераклашабыз, сүздә юк. Японнарның бар инде, зиндан рус телендә колагыбызга кергән ничто не вечно под луной дигән кебек. Яисә тагын икенчесе бар. Кояш һәрвакыт үзенең чыгышына әйләнеп кайта дигән. Шуның шикелле шул кутуйлар заманын карыйбыз икән, анда форма эзләү, эчтәлек эзләү, яңача фикер йөртергә тырышу, ниндидер син ул вакытта инде син хәзерге тел белән әйтсәк трендта булса, хәзерге яшьләр мин креатив диләр. Менә ул креативлык дигән сүз, әлбәттә ул менә милли аң дигән җөмлә бар бит безнең. Кызганычка каршы, безнең иң зур бәләбез, мин аны иң зур бәләбез дип исәплим. Һәм мин аны исәплим безнең татар әдәбият белемнең зур бер бәләсе. Без үзебезнең бөек әдәбият икәнлегебезне белә торып, без бөтен әдәбият теориясын рус теориясына утырткан милләтбез. Һәм ул безгә кытышкыч не бирә. Ул безгә комплекс бирә. Без рус әдәбиятыннан үзебезнең метафоралар белән, метафораларга түгел, сүз төзү белән, сүзнең менә эчтәлеген аңлау белән без бик борынгы әдәбият. Татарча әйтсәк, урыс отдыхает әлендә. Әлендә урыс халык буларак формалашып бетмәгән. Без инде әдәбиятлы. Без әдәбиятлы. Без бит Тукай традицияләреннән ераклашабыз. Тукай традицияләреннән ераклашабыз дигән вакытта Тукайны, мәсәлән, мин Тукай тик торганда гына Исаисов ритмнарына утыртмый әсәрләре. Тик торганда гына Мөхәммәдия ритмына утыртмый. Әлбәттә, Исаисов без инде әйтәбез бит инде ислам дине нигезләренә утыртылган әсәр, ләкин аның бит ритмик төзелеше, структурасы. Ул татар дастаны, төрки татар дастаны. Менә без гаиләдә әле бер көннән сөйләшеп утырдык. Аннар үземнең команда белән дә сөйләшеп утырдык. Урлагыз дигән җөмлә бар бит инде хәзер. Әгәр дә хәзер профессиялар заманы түгел, нинди булса күнекмәләрең синең ниндидер теге эшнең кулыңнан нәрсәдер белергә өйрәнә икән, всё, син монда һәм бүген син көнеңне көтә аласың. Ләкин иртәгә ул үзгәрәчәк, син тизрәк үзгәрергә тиеш буласың. Һәм шул вакытта бүгенге нинди генә идеялар булма, идеялар шул кадәр күп, рәхәтләнегез, урлагыз, кулланыгыз дигәнне. Менә шуңа бәйле гаиләдә дискуссия кузгалды. Мин шуннан балаларга әйтәм. 9-нчы гасыр теориясе, Әл-Мохтаз. Гарәп поэзиясе теориясе. Анда бар гаҗәп үзенчәлекле бер теория, сәрикә теориясе, кабатлаулар теориясе. Һәм алар шул вакытта гарәп әдәбияты, мин әле гарәпне генә китерәм, безнең төркинеке параллель, без алар үскәннән соң алар бәрабәренә без үскән дигән җөмләне мин әйтә алмыйм, без аңа кадәр, ул теория кадәр без әллә кайчан үскән.
Без инде ул безнең үзебезнең теориябыз бар. Менә ул сәрикә теориясында әле аны югары поэтик теория ул. Югары поэтик теория. Ул укытылган теория. Ул бәлагать дәресләренә кертелгән, бөтен мәдрәсәләрдә кертелгән теория. Ул мотивларның кабатлануы. Мотив кабатлана икән, син бүгенге акыл белән карасак, син милли образларны син аны менә бер сүз сиңа ул керде дә утырды. Сүз. Бер грамматик категория сиңа ул керде дә утырды. Һәм аны кертеп мәсәлән, мисал өчен, гади бер мисал. Әйтик, мәсәлән, 6 класста укытыла иде элеккеге дәресләрдә Шәүкәт Галиевның шигыре «Арышларым». Саумысыз арышларым ел сайын кайта. Ахырдан бетерә инде иң соңгы 4 еллыгында мәңгелеккә булсын иде бу кайтып барышларым. Мин студентларга һәрвакыт бирә идем. Ни өчен кайын түгел? Арыш ди. Менә бу гади. Арыш, чөнки арыш ел сайын чәчелә. Ул кайын ел сайын үзгәрә. Арыш бер вакытта да үзгәрә. Чәчелә билгеле бер биеклеккә кадәр үсә дә, чөнки арыш гел. Нәрсә үзгәрми? Минем туган якка мөнәсәбәтем үзгәрми. Мин картайдым. Авылда менә бу йортта теге әби инде капка төбендә утырмый. Менә монда мин белмәгән балалар җавап бирә. Дөнья үзгәргән, әбин үзгәрмәгән. Бу татар акылы. Һәм арыш сагыш сүзендә. Һәм арыш сагыш мәңгелеккә булсын иде бу кайтып барышларым дип бетә. Шуны уйлап куйдым әле. Тукай үзе җайлаштырган, үзенә җайлаткан, дөресрәге үзе артыннан иярткән. Мин шулай. Замананы җайлаткан, халыкны җайлаткан. Бүгенге яшьләр, йолдызлар һәм аның яшеннәре дип әйтик инде. Алар үзләре. Алар заманага җайлаша дип әйтимме? Алар үзләрен заманага җайлаштыра. Үзләрен Заманага җайлаштыра. Әлбәттә, анда менә шушында ул безнең театр сәнгатендә дә бар. Ул безнең музыка сәнгатендә дә бар. Без менә ниндидер популяр, мәсәлән, мисал өчен, мин әйтмим, мин каршы түгелмен. Безнең бит инде теге гаепләп тә булмый. Шактый популяр реперларыбыз да бар бит инде. Мәсәлән, шулык Нурмин әйтик инде. Нурминский. Ну, мен Нурми демейді, то нормалынан бит инде ул точно. Нурминский, менә әлеге дә баягы без әйткән җөмлә бит инде. Ул заманга яраклаштыру. Мин мәсәлән аны Нурми дип күрер идем, ул татарча булыр иде. Нурминский булгач, ну инде бер яһүд кебек. Аңа шулай әйбәтрәк шикелле, ул заманга яраклаша. Ләкин шул вакытта мин мәсәлән һәрвакыт әйтәм инде, мин үзем белән үзем мәш киләм, теге каршылыклар күрәм дә. Кайвакытны шул кадәр җинләнәм инде Инстаграмдагы теге мәнсезлеккә, мәгънәсезлеккә, шул вакытта сөенеп куям. Булар татар телен тота бит. Татар телен тота бит. Инстаграмда мин мәсәлән теге татар теле бетте диләр дә, мин әйтәм, кая бетсен җаныкайларым дим мин. Инстаграмга кирегез дә, анда чип-чисто татар теленнән 360-ар, 650-шәр язылучысы булган, подписчигі булган артистларыбыз бар. Ниндер шәхесләребез бар. Бер нәрсә язмый. Мәсәлән, шулык Венера апаның аккаунтына язылган инде мин. Ул хәерле иртә дусларым дигән белән, аның инде аңа язып, шушы бер җөмләсенә шул кадәр сөенәләр. Һәм аңа шуның кадәр комментарийлар. Бу хәерле иртә дигән җөмләсен язмаса, күпме кеше ничектер теге үзен Венера ападан читтә сизәр иде. Булай алар бит аңа күпме язалар, сезгә шуны телибез диләр. Андагы теләкләр, мин шуңа сөенәм. Теләк яши, җөмлә яши. Әле бер көнне кичә, әле махсус йоклап булмады, сәбәпләре миңа аңлашылмый. Аптырагач кирип киттем, комментарийлар укыйм Шәһри Казанның. Үземә ни излим инде, теге Шәһри Казаннан изян излим. Аннары уйладым, әйтәм, монда урта буын телне әйбәт, анда бер хатасыз җөмләләр шул хәтле күп комментарийларда. Мин бит инде комментарийларда бу огонь, вообще супер дигән комментарийлар ишетеп без күнеккән. Монда тулы татар җөмләләре. Мин аңа да сөендем. Ул хәзер анысының сәбәбе башка төрле, аның социаль челтәрләр хәзер улгая, шул Инстаграм. Хәзер анда менә инде TikTokка күчеп яталар. Әйтмим начар дип, сез һәм сездән соңгы, сездән алдагы буын киреп бара, әбиләр.
кереп бара, апалар, абыстайлар, алар әлбәттә татар телен беләләр, алар саклыйлар. Бәлки сез әйтмешле, яшьләргә үрнәк күрсәтү ягыннан берникадәр дәрәҗәдә әйбәт тә. Гомумән алганда, менә әдәби телдә сөйләшү һәм әдәби телдә язу дигән әйбер, ул миңа калса үзе икесе-ике әйбер. Никадәр генә мин әдәби телдә сөйләшсәм дә, аның кадәр алай язмыйм, яки киресенчә. Язганда мин үзгәртәм сөйләмемне һәм башкасы. Аннан соң уйлап та тормыйм, менә татар теле татар инде, татар теле инде. Укытучы да уйлап тормый, ничек сөйләйм дип, урам себерүче дә уйлап тормый. Миңа калса. Менә бар безнең аерым бер катлам, ишетелгәнчә язарга кирәк дигән катлам бар. Аерым матбугат чаралары да бар инде, реклама булмасын, әйтеп тормыйбыз, барыбыз да беләбез, ул газеталарны ишетелгәнчә язалар шуннан да, әллә нинди сүзләр уйлап табалар. Я хәрефләренә мөнәсәбәт, теге ике хәреф белән кыскай һәм кыскай һәм у. Бездән өйрәттеләр дифтонглар. Буларга ничек карыйсыз? Язылышынамы? Менә мондый катламга ишетелгәнчә язарга кирәк түгелдер инде безгә ансы. Белмим инде. Ул гомумән безнең бит, без аны беләбез бит инде, татар теленә кириллица графика буларак җайлашмаган, бөтенләй җайлашмаган инде, сүздә юк. Ул безнең телебезне шуның кадәр теге кимсетә. Мәсәлән, ул теге рус балаларына татар теле укыткан вакытта без интегә идек, ул теге вау авазы белән в авазының бер түгел икән, ләкин бит графика бер. Авыл дип ул нәрсә дип укысын соң ул аны? Авыл дигән сүз аның телендә, татар баласы бит инде ул авылында яшәгән, шәһәрдә яшәсә дә Аллаһ әйтә икән, авыл дигән сүз аның акылында бар, аның ул образы да бар. Аңа ул авылны ул беренчектә авыл дип укымый. Ә менә бүтәннәргә авыл. Ә бу вау авазы гына ул искиткеч менә аваз мәсьәләсе, ул бит бөек, мин аны үзем исәплим, халыкның ул телендәге һәр аваз, һәр бер теге. Ул менә яткәрнең яткәре дип әйтим инде. Ул бит теге халыкның ментальностен дип әйтим, акылын, фикер йөртүен, шул ук вакытта аның күңелен, хиссиятен, менә шит безнең татар телендә сөйләшмәүче кешеләр, телне белмәүчеләр, алар мин үзем Түгәрәк уен фестиваленә мөнәсәбәтле әллә кайсы регионнарда, әллә нинди конференц залларда лекциялар укый идем. Лагерьларда, шунда миңа хәтерлим, Свердловск өлкәсендә мин лекция укыйм ашханәдә. Дигәндә бер төркем пешекчеләр басып тора. Мин аптырадым, әйтәм, басып торсыннар инде. Булар бер заманны килделәр дә, сезнең телегез шуның кадәр яңгырашлы диләр. Алар бит минем телемне әйтмиләр, татар телен диләр. Менә бу һәр аваз, ул шундый йомшак диләр. Менә ул йомшаклык турында без һәр вакыт ишетеп киләбез. Шул йомшаклыкны бирә торган тагын бер авазыбыз бар, ул һ авазы. Без аны менә һәйкәл, һәр кем, һәр бер, һәм, ләкин без инде аны бүгенге көндә бөтенләй кулланмыйбыз. Юк бит инде ул хәзер сөйләм телендә. Юк. Менә тагын инде интегә без шул теге менә әйткәнемчә инде без филологларның акылында инде дифтонглар дибез. Ике аваздан тора торган ике авазга бер хәреф. Урысның, кириллицаның дип әйтик инде, я хәрефе. Ләкин ул булырга мөмкин, ул булырга мөмкин. Кайсысында нәрсә, ничек, һәр берсе, мин әлбәттә сүздә юк. Латин графикасына мөнәсәбәтле кузгалган дискуссияләрдә аны бик матур күтәрделәр бит инде заманында, ул 90-нчы елларның ахырлары белән шуның белән бетте инде ул. Анда менә мин шул вакыттан бирле хәтерлим тел комиссиясын. Анда тел комиссиясы ничә утырышлары булды, ул алфавитның ничә варианты тәкъдим ителде. Радио, телевидениедән күпме сөйләнелде, һәр авазның ничек билгеләнергә тиеш икәнен һәм ул безгә ни өчен кирәк икәнлеген. Әлбәттә, без инде аның объектив сәбәпләрен беләбез. Фәнне мәктәптә өйрәтеп булмый. Әлбәттә, өйрәтеп булмый. Бер шуқарадыр. Әлеге дә бая. Мәктәп дигәннән шушы көннәрдә генә кызымның дәреслегендә күрдем бер сүз.
Ул сүзләрне кертергә микән инде безнең маңкортлашып барган бигрәк тә шәһәр балаларына? Сука сүзе. Әлбәттә инде татарчасын болай да белмәгән бала аны сука дип укымый. Башка төрле нәрсә күз алдына килә инде. Шундый сүзләр белән дә шундый катлаулы. Ну, сука дип уйлап куйдым әле. Андый сүзләр бик күп. Сука дип уйлап куйдым әле. Сука саның тарихта калыр инде сүздә мөгаен дигән. Ну, барыбер әйтик, мәсәлән, шул ук ТНВ каналын алабыз икән, анда авыл тормышына мөнәсәбәтле шактый кызыклы дигән әйбер инде шулай куштырнакларда, анда информатив, менә шундый мәгълүмати тапшырулар бар. Анда инде кызганычка каршы, менә безнең мин аны үзем исәплим, бөтенесе бер объектив сәбәпкә кайтып кала. Ул инде бүгенге сөйләшнең темасы түгелдер. Менә анда агрономнар, әйтегәндә теге исә бу агрохуҗалыкның җитәкчеләре, алар бит инде зәпкә сөрәбез диләр инде алар. Әле сөрү дигән сүзе бар, шуңа сөйнәм инде мин. Зәпкә сөрдек инде. Анда каядыр бер 70% рус телендәге сүзләр белән сөйлиләр алар. Менә Кулланышка кергән инде. Кулланылышка кергән, ул шулай фикер йөртә. Чөнки аның планеркасында шулай алып бара ул, шулай итеп укыган ул аны. Шуңа күрә сука сүзе төшеп тә калып ята шикелле инде. Ләкин сукалыйбыз дигән сүз. Аның менә шушы формасы ул бик актив. Менә бу тапшырда менә сукага төштек. Хәзер инде шуларны сукаладык диләр. Ләкин кайбер вакытта аның теге сукалау һәм сөрү дигән вакытта алар инде бу очракта синонимнар тигесе дә кулланыла, монсы да кулланыла. Ләкин кирергә тиеш түгелдер дигән җөмләне мин әйтмәс идем. Кыскасы, басымны дөрес куегыз. Әйе. Фәнзилә апа, журналист буларак та бер сүз әйтим әле, менә үзегез әйттегез, спикерлар ниләр дип. Спикерлар әлбәттә бер төрле сөйли. Язганда, алар теге телевидениедәгесе әле башка төрле, алар сөйләтәләр инде. Язганда аларның сүзләреннән дә артык чыгып китәсе килми. Ләкин ул сүзләр белән язып булмый бит. Матурларгамы, әдәбийләштергәме? Ничек бирәм бу сорауны? Кайберәүләр күрдегез бит инде журналистлар алдагы елларның берсендә ничек сөйли, шулай язарга кирәк дип. Моңа карашыгыз ничегрәк? Мин үзем исәплим, язганбыз икән. Юк, менә стиль дигән җөмлә, менә әгәр дә язасың икән, ул бит сөйлибез бүген һәм хәзер. Видео язма булганда инде беркадәр сакланырга мөмкин, ләкин язу дигән әйбер сөйләгәндә, хәтта сөйләгәннән тыңлаганда да без нидер бер мәгълүматны алабыз һәм без бөтен теге нәзакәтен күреп бетермибез. Инде укыган вакытта без тагын икенче төсмерләрдә күрә башлыйбыз. Шуңа күрә мин үзем исәплим, әлбәттә, журналист профессиясын алган кеше, аның инде шомарту, көйләү хокукы бик шартлыдыр. Чөнки журналистның төп максаты менә бу ул бит инде үзгәртә дигән сүз, әгәр дә аларны көйли икән, ул текстны үзгәртә. Бу очракта профессия, әлбәттә, нәрсә әйттең, шуны яздың, ләкин синең сөйләм телен турыдан-туры, мәсәлән әйтгәндә, сөйләм теле белән, сөйләм телендәге эчтәлек белән язма тел һәм аның эчтәлеге мәсьәләсе бар. Эчтәлегең туры килә икән, син җөмләләреңне әйтик сөйләгән вакытта без һәр вакытта ияне алга, хәбәрне артка куеп тормыйбыз бит инде. Ул сөйләм теленең аның үзенең канунияте бар. Һәм канунияте дигән җөмлә, әле ул беркадәр субъектив, минем сөйләм телем шундый. Менә язган вакытта беркадәр син үзеңнең эчтәлегеңә үзгәреш кертмичә җөмләләреңне дөрес дисең икән, мин һәр вакыт әйтәм, язган әйбер ул тарихка кала. Мин тиккә генә әйтмим бит. Тарихны менә бүгенге көндә 99 түгел, 100% тарихны журналистлар яза. Чөнки язган ул кала. Әдәбиятчылар? Әдәбият, мин тарих дим бит. Тарих дим, әдәбият тарихы димин. Тарих фактлар журналистларда. Әдәбият ул шушы ул инде икенчел дип әйтик инде. Менә беренче урында без бик тарихчылар фактны бит
язмадан эзли, газеттан эзли, журналдан эзли, шулардан эзли. Аннан соң әдәбият аларга шартлы чыганакка әверелә. Әле анда да документаль әдәбият булса. Шуңа күрә мин үзем исәплим, монда профессиянең үзенең менә шундый бер үзенчәлеге бар. Син әйткән эштәлегеңә туры килмәгән эштәлекне, бераз гына көйләнгән эштәлекне язарга хукукың юк. Сторисқа сорау қойған едім, сіздің белән очрашу була дип, нинди сораулар бирер идегез дип. Ни өчен халык хәзер әдәби китапларны укымый? Бигрәк тә татар язучыларының әсәрләрен. Соңгы вакытта үзешчән язучыларның әсәрләре, үзешчән куштырнаклар эчендә шулай ук китапларына ихтыяҗ арту тенденциясе күзәтелә. Халык Зифа Кадырова китапларын егылып укый. Бәлки безнең танылган язучыларыбызга, классикларыбызга язу стилен үзгәртергә кирәктер. Халык укысын, аңлап укысын өчен гади тел, халыкчан тел белән иҗат итәргәдер. Без әдәби телдән китеп барабыз түгелме? Мин мәсәлән Зифа Кадырова әдәби телдә язмый дип әйтмәс идем. Мин дә шулай дип таныйм. Мин Күпмәгән әфүселәр дә мин аны дип әйтмәсем, ул шулай. Мине да мәсәлән, әлбәттә, сез иң башта әйткән теге озын Гаяз Исхакый җөмләләренә мөнәсәбәтле әйттегез бит. Ләкин бүгенге көндә менә мин үзем һәр вакыт параллельләр китерәм мин. Рус дөньясында Достоевский шулай ук артта калып бара. Ләкин дөнья өчен менә карыйсың, шактый кызыклы гына трендовый дип әйтик инде Голливуд фильмнарын, икеләдә керәтегендә Достоевскийның әсәре. Менә шушында дип теге бүгенге фильмнарда ул герой Достоевскийдан ниләр биреп утыра. Цитаталар белән сөйли. Менә ниндидер теге менә шундый процесслар бара дип исәплим мин. Мин үземчә уйлап куйдым әле, бәлки әйтәм, инглиз телен әйбәт белсәм, Достоевский кызыклырактыр инглиз телендә дип. Чөнки без бит инде беләбез, Задорновтан беләбез, һәм Задорнов әйтәдер инде, страна непуганных идиотов дип америкалыларны, алар инде теге континентларның бишәү икәнен дә белмиләр дигән форматтарак. Менә шуңа бәйле якынайту дигән җөмлә, ул һәрбер язучының үзенең ихтыяҗы дип исәплим мин. Зифа Кадыровадан соң башкалар шулай булырлар. Ул бит сиңа кемнеңдер тарихта бөек булып каласы килә торгандыр. Мәсәлән, әйтик, Тарковскийның сталкерларын әллә кемнәр җыгылып, ул теге кассовый формат түгел, сүздә юк, ләкин бүгенге көндә дип һаман да дөнья ох итә бит әле. Киноиндустрияга аны сәнгать буларак дәлилләүче, сәнгать икәнлеген яңадан бер кат ассызыклап торучы, ниндидер бер төрле маркер, ул Тарковский җаты диләр. Һәм шул ук вакытта менә әдәбиятта да бар бит сәнгать әсәре, бар товар. Мотор оберткада. Мин мәсәлән Зифа Кадырованы товар җитештерүче дип исәплим. Ул җырда да шулай ук. Әдәби әсәр товар икән, аны алалар. Ләкин товарның да әлеге дә баягы бар. Элитный товар, бар Вьетнам, тура базары дип әйтик инде. Повседневный. Әйе. Мин Кадырованы турадагы базар дип әйтмәс идем. Ләкин ул шуңа шактый якын. Ләкин мин Кадыровага бик рәхмәтле. Укыйлар бит, татарча укыйлар, татар телендә укыйлар. Мин аның җөмләләрен төзек түгел дип әйтмәс идем. Ул да әдәби тел. Ләкин әдәби телдә язылган менә шушындый әсәр. Бу менә мондый товар. Әлбәттә, инде алар һәр язучының үз стиле бар. Үз стиле, үз интеллекты. Әмирхан Еники белән Мөхәммәд Мәхдиев дә теге тәңгәл китереп булмый. Булмый. Кемгәдер Мөхәммәд абый искиткеч бөек әдип. Кемдер Әмирхан Еникине, мәсәлән, мин Әмирхан Еникине шактый әйбәт беләм дип исәплим инде. Мәсәлән, мин үзем еш кына әйтәм, Әмирхан Еники беренче чиратта бөек очеркист. Аның очерклары искиткеч. Менә татар сәнгать дәрәҗәсендә алар сәнгати очерклар. Мин инде һәр вакыт әйтәм, журналистикага килгән студент беренче курста менә мондый көндәлек очерк, менә монысы тарихка кала торган очерк. Бу инде сәнгать
катти дәрәҗәдә иҗат ителгән очерклар. Мөхәммәд Мәхдиевне шул ук вакытта менә без балачакта бит инде без шактый гел дә балаек әле, ләкин без инде башлангычларда укыганда без 41 ел балаларынан бигрәк фронтовиклар бит инде ягылып укылган әсәр. Ягылып укылган әсәр. Аны менә бу халыкчан булуы, монысы инде Мәхдиевнең үз стиле, әлеге дә баягы өслүб мәсьәләсенә килсәк, аның җаваплылыгы, аның сәләте, тагын кайтабыз Тукайга. Һәм Тукай янына тезеп куябыз татар әдәбияты дигәнгә Зифа Кадырованы. Мин мәсәлән бүген Зифа Кадырованы ник укыйсыз дип мин бер генә татар кешесенә әйтә алмасын. Укыгыз. Зифа Кадырова бүген көндә татар телен тотып тора торган менә шушындый җиңел әсәр. Җиңелләрне языгыз дип әйтә алмыйм, юк. Әдипләр күп төрле. Менә мине бүген Зифа Кадырова стилендә язарга сөйләр икән, мин аны берничек язам. Чөнки мин Зифа Кадырова түгел. Минем дөньяны танып белүем икенче төрле. Язучының дөньяны танып белүе, эрудициясе, интеллекты, әле ниндидер генетик үзең әйтмешли, генетик сәләте, аның ниндидер теге Мөхәммәд абыйның бит җыр төрлелеге, һәм аның теге менә мин аны үзем уйлыйм инде. Еш уйлыйм, ничек яздым икән дип. Аны бит тәрҗемәдә әйтеп бетереп булмый. Кай вакытны тыңлап утырасың. Мөмкин түгел инде Мөхәммәд абыйны тәрҗемә итәргә. Мин үземчә уйлыйм, ул алар белән, шушы персонажлар белән сөйләшеп кенә утыргандыр дим мин. Һәм ул шуның кадәр теге гади, шушылар белән ул шушы акылында уларны сөйләштергән. Һәм шушының тиз ул шушы үзенең гап-гади шушы үзенең авыл яшәешендә бөтенесен күзәнәгенә сеңдереп бетереп, уларны шушылай бирә алган. Мин шуңа бик сөенәм һәм тагын менә бер нәрсәгә игътибар итәм мин. Әлбәттә, ул хатын-кыз шагыйрәләребез бик күп, ул инстаграмнардагы шигырьләр. Безнең халыкның поэтик халык дип ничек әйтмисең. Җыгылып укыйлар бит. Ул менә хәзер мин инде менә иманым камил уразага әйтә алдыннан анда китәчәк теләкләр. Алла, мин аларны җыеп барам. Үзем мөмкин булганнарын менә җитешә алганнарын мин җыям. Теләкләрне анда алар үзләре поэтик, бер зур бер өлеш алар шигъри теләкләр. Алар язучылар берлеге әгъзасы түгел. Түгел. Алар булырга да тиеш түгелләр. Аларның белеме дә юк. Аларның белеме дә юк. Аларның белеме дә юк. Белеме дигән сүз инде махсус белем. Махсус белеме. Махсус белеме юк. Алар инде күбесе урта мәктәп бетергән, сүз дә юк. Аларның инде техникумнар бетергәндә. Менә мин үзем хыялланып йөрим, мине тагын бу минем яшәгән хыялым түгел. Мин бик хыялланам. Мин үзебезнең авылда татар поэзиясе фестивале дип хыялланам. Авылда. Ни өчен? Чөнки мин профессиональ язучыларны чакырып, алар янына авылымның бакыйга күчкән шагыйрәләрнең әсәрләрен менгерәсем килә. Бүгенге көндә безнең авылыбызның кызлары, алар инде минем өчен инде алар оныклар. Авыл оныклар инде алар. Минем буынның оныклары дип әйтик инде. Алар кайтып китеп йөри торган кызлар. Аларның шигъри куәсләрен күреп мин сөенәм, шатланам. Һәм шул ук вакытта менә бу үземчә уйлыйм инде мин, без авылда ел сайын Сабантуй үткәрәбез. Ләкин минем инде шул Сабантуй белән бергә менә шундый поэзия фестивале үткәрәсем килә. Менә шушы әйткән җөмлә профессиональ шагыйрь, аны да куштырнакка тыгабыз. Шагыйрь булып, профессиональ шагыйрь булып булмый. Бар икән синең ул сәләтең. Сәнгати менә югары дип әйтик инде, сәнгати дәрәҗәдә иҗат итүче әдипләребез белән менә үзенең мөмкинлеге белән булган шулай итеп иҗат итүчеләрне бергә менгерәсе иде. Мин татар халкының иҗатын менә шушы инстаграмнарда йөри торган шигырьләрне мин аларны наив әдәбият дип атый алмыйм. Урысда ул термин бар. Ул наив әдәбият түгел. Кемдер шушы терминны кертеп ята, наив әдәбият дип. Профессиональлектә төрлечә бәйләнә бит. Менә бар бит инде, бар язучылар берлеге әгъзасы, күпме китаплар чыгарган кебек инде. Инде әдәбиятта ничә ел кайнаган да кеше кебек. Үзен Тукай премиясына лаек дип сатый. Мине чыгармыйлар, ничә ел тотмыйлар инде. Билгеләмиләр, бирмиләр инде миңа дип шундый үпкәләр бирүчеләр бар. Мин үз акылым белән бәлки субъективтер. Берничек тә Тукай премиясына лаеклы әлбәттә инде шагыйрь түгел, әдип түгел. Ләкин алар күп. Мин менә элек-электәннән күпләр яратмас. Мин Ләбиб Леронның балдызы бит.
Без студент вакытларда, мен үземнең студент вакытымда, мен беренче курста укыган вакытта Фидания апам Ләбибкә кияүгә чыкты. Шуңа күрә мин инде икенче курстан ук Ркая Зайдуллалар, Газинур Моратлар арасында Шул беләсез. мин Балдыз, минем исемем Балдыз. Һәм инде менә бик еш туры килә иде, бик еш инде ул. Бик еш. Бөтен менә шушы студент елларында, аннан соң да теге апага янына кунакка килгән вакытларда язучылар тусовкасына туры килә иде инде без. Ул гади, рәхәт, шундый бер төрле тусовка инде. Ул бик традицион, булган булырга тиеш дип исәплим мин аны. Һәм менә шунда мин, чөнки мин аларны төрле халәттә күргән кеше. Аларны төрле халәттә. Һәм мин шуңа гел башта инде гел шакката идем мин. Теге билгеле бер халәткә җитәләр дә бар. Мин инде әйтмим, Ркая Зайдуллалар, Газинурлар дигән җөмлә ул бу очракта шартлы гына. Анда төрле әдипләр була иде. Билгеле бер халәткә җитәләр дә, шуннан соң торып шигырь уку башлана. Анда кулчабы дигән әйбер юк. Һәм ул үзенең бөеклегенә шуның кадәр ышана, үзенең нинди бөек әсәр иҗат иткәнлегенә. Менә шунда мин үземә бер фикергә килгән идем. Бу каядыр миңа ул вакытта бер 19 яшьләр дип әйтсәм, 19. Шулдыр инде 19-20 яшьләр әле мин студент. Шунда мин уйлаганым, бу үземчә инде теге 19 яшьлек бөек студент инде мин. Мин үземчә менә ул фикердән бер дә хәзер дә кайтканым юк. Бу үзенең бөек икәнлегенә ышанмаса, ул бер шигырь язарга тиеш түгел. Ышанмаса язарга тиеш түгел. Ул депрессиядә утырырга тиеш. Чөнки депрессиядә утыра икән, ул инде шагыйрь түгел. Аның теге, димәк, аның канаты юк. Канаты нәрсәдер, аның бик бөекләр бар. Мәсәлән, менә мин үзем еш кына ул тусовкаларда бик үзенчәлекле Ләис була торган иде. Бик үзенчәлекле. Ул абсолют үзенчәлекле. Ул менә аның, мин аның төрле ниләрдә хәтерлим, ул бик үзенчәлекле. Ул шул ук вакытта иҗат бит кисәк кенә тукталды. Искиткеч куәсле. Мәсәлән, минем күзлектән. Шуңа күрә монда мәсьәлә, проблема бит мин бөек дип йөрүче шагыйрьдә түгел. Монда мәсьәлә Тукай премиясенең мөнәсәбәтле нигезләмәдә проблемалар бар. Һәм сайлау категориялары, критерийлары, алар үзгәртелергә тиешләр. Алар икенче, ул мәсьәләне мин хәтерлим, заманында Айрат Миннәмович күтәргән иде. Бер сөйләшеп утырганда инде 5 елга бер дигән сүздә күтәрелгән иде. Ул булсын саллы, ул булсын 1-2 миллион булсын. 5 елга бер бирелсен, бөек хезмәткә бирелсен. Анда язучылар берлеге бик каты күтәрелеп чыкты. Чөнки кай вакытта без бит язучылар өчен әйтү, без кай вакытта менә ул рәсемнәрнең без исемнәрен дә белмибез. Иҗатыңа түгел, без аны иҗатын белмәү аркасында исемен белмибез бит инде. Кай вакытта менә шундый шәхесләргә бирелә, аптырап куясың. Мин моны язучы проблемасы дип исәпләйм. Ләкин язучы үзен бик исәпләмәсә, яза икән, каләм иясе икән, һәм ул шушында, гомерен шушында үткәрә икән, димәк, аның ниндидер канаты бар. Ул канат мин кыяның бигендә дип исәпләйм. Кемдер, мәсәлән, әйтгәндә, кайсы бер иҗат кешеләре, алар мәңгелек эзләүдә. Күрәсең, аның инде ул бер вакытта үзен һаман эзли. Бу шагыйрьләр дигәннән ул җырларның бер хатирәсен Шәһри Казан битләрендә көтеп калабыз. Кызыклы. Шундый материаллар кирәк бүгенге көн укучысына, кызыктыра тора. Ул бик матур хатирә. Ләкин ул озын булмасын. Озын булмасын дип, озын җөмләләр булмасын. Аңладым. Озын җөмләләр булмасын. Фәнни булмасын. Аңладым. Озын җөмлә дигәнне аңладым. Коллегаларга, теге коллегалар мөрәҗәгать итә инде, коллегалар, сезнең безнең коллегалар, әйдәгез, аның юбилей җитә, языгыз. Әйтәм, зинһар өчен только фәнни телдә булмасын, һәм биографиясын, хезмәтләрен санавына булмасын иде. Ярый, кыска язырга тырышам, халыкчан язырга тырышам дип вәгъдә бирәләр дә җибәрәләр. Ачасында гел шул стиль инде. Менә укытучы, галимә дәресләргә өйрәнгән инде шул бер халыкка. Туган, укыган, кемнәрдәндер очрашкан, аралашкан да, һәм шул вакытта кызганычка каршы үлеп тә китте.
Өліп кетмәннәр дә бар әле бүгенге көндә. Юк, менә ни өчен әйтәм мин аны? Һәм кыскартам инде Татар кафедрасы КФУның татар кафедрасының сайты бар. Вахит абыйга бәйле аның бит инде юбилей булды. Вахит абый Хаковны дип әйтик, безнең укытучыбыз. Синең дә укытучың. Шуңа бәйле пост бар анда. Менә туган, укыган, Бөек Ватан сугышында катнашкан, шушындай хезмәтләр иҗат иткән, ни кызганыч үлгән. Альберт абыйның теге Шәхес юк. Альберт абыйга шуны әйтә инде. Аның миңа биография кирәк. Алар барса бер бит инде. Әйе. Туган, үскән, укыган, үлгән дип әйтә. Ләкин шул сүзләр искә килеп калган. Чөнки газета укучыга шуннан да ул кызыклы шәхес буларак ачылса, бик кызыклы булыр иде. Инде Тукай белән башладык, Тукай белән тәмамлыйк шулай ук. Тукай заманнарыннан һәм аннан соң безнең калыплашкан, формалашкан, камиллеккә ирешкән татар әдәби телен саклап калуда нәрсә ярдәм итә алар? Һәм саклап калырга кирәкме? Мин саклау дигән җөмләне, мин саклау дигән сүзне бердә яратмыйм. Миндә. Саклау, әничек без йозакка куябызмы? Ул көндәлек үзгәреп тора торган. Көндәлек үзгәреп тора Шуңа торган. бәйле рәвештә сүзегезне дә беләм. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе дигән гыйбарәдә шулай ук саклау дигән сүзгә шундый ачуым килә минем вакыт. Аны үстергә кирәк, үстерсәң саклана инде. Шулай сүздә юк. Ул тагын үстерү дигән җөмлә дә, ул бик менә үстерү өчен Сакларга кирәк. юк, алай түгел. Үстерү өчен алай түгел. Орлыкны чәчтең дә, онытасың икән, ул үсми. Су сибәргә кирәк, аны чүген утарга кирәк. Аннан соң ашларга кирәк аны. Монсы хөкүмәтнең программасы дип әйтик инде. Мин бер сүз әйтмим. Бүгенге көндә телне саклау программасы бар бит инде. Татарстанда яшәүче халыклар телләрен саклау программасы бар. Шушы саклау, бу программаның саклау дигән сүзе дә нәрсә? Карыйсың аны, теге программаның мероприятиеларын. Аның 99% саклауга менә китап чыгарабыз да киштәгә салабыз. Менә алар шунда саклыйлар. Менә саклау. Мин мәсәлән саклау дигән сүзне менә бетермим. Телне саклап булмый. Тел эт түгел, аны бәйләп тә куеп булмый. Тел ниндидер, ул хәзинә, ләкин ул хәзинә көндәлек менә секундлап үзгәрә. Аның өчен сөйләм даирәсе, телебезгә булган хөрмәт, мәсәлән, мисал өчен хөрмәт дигән вакытта шул ук теге аны инде Ләйлә Лерон бит инде күтәреп йөри, безнең теге вывескаларда, ниләрдә татар теленә, ул безнең үзебезнең телебезгә шуның кадәр теге төкереп карауның бер күрсәткече бит инде ул. Ярату кирәк, телеңне ярат, халкыңны ярат, хөрмәт ит. Менә кичә генә шундый дискуссия кузгалып алды бит инде Тукай көннәрен билгеләп үтүгә бәйле. Мин мәсәлән шул кадәр читенсендем, мәдәният министры анда 200 генә кеше Миләүшә Хабудинның Фейсбуктагы постына бәйле инде бу сүз. Анда 200 генә кеше йөри торганы, калган мәдәният учреждениеләреннән без көчләп китерә идек дип. Мин гомер бакый шунда. Мин ничә еллар мәдәният министрлыгында 22 ел эшләдем мин мәдәният министрлыгы каршындагы менә бу оешмада шушы хезмәткәр булып, 22 елның берсендә дә шушына кадәр кеше чыгарабыз дип әйткән җөмлә булмады. Мин бит бөтен директорларны, бөтен хезмәткәрем булмаса да куядыр бер 10-15% хезмәткәрләрем белән мин аларның күбесен күргәнем булмады анда. Анда бит без киләбез, минем сабакташларым, безнең бит инде ул теге татарның сабан туе, татфакның дип әйтеген татар бүлегенең сабан туе, ул менә шушы Тукай бәйрәме. Без күрешәбез, шунда кемдер килә, укытучылар балалары белән киләләр. Язучылар бит инде, журналистлар. Рамай килә күпме? Рамай балалар белән, Рамай иптәшләр, анда менә ул үзенә күрә бер менә шушындый урын. Анда мин 200 генә дип әйтмәсем, булды 200 кеше килгән вакытларда, котышкы суык вакытларда. Шуңа күрә телне саклау дигән сүзне мин мәсәлән алай дип мин саклау сүзен бөтенләй кулланмас идем. Телнең үсешен тәэмин итү дияр идем. Үстерү дә түгел, тәэмин итү. Әгәр дә без менә бу татар, без бит инде бердән бер субъект, милли субъект, бердән бер. Татарлар әллә кайларда яшиләр. Әгәр дә без менә шунда үзебезнең үсешебезне тәэмин итерлек мөмкинлекләр тапмыйбыз икән, ләкин аны тапкандан яратып табырга кирәк. Яратып.
Менә синең үтеп киткән вакытта, мәсәлән, менә мин шагыйрь икән, мин менә йөрәгемне әрнетергә тиеш, мин кемгә булса да шалтыратырга тиешмен. Яисә кер әйт, мин менә шундый шагыйрь. Менә бу нигездә хатагыз бар. Мин аны төзәтәм, яңаны вывеска эшләү хәзер кыйммәт түгел. Кыйммәт түгел. Шушы менә мин шушыны төзәтик әле бергәләп дигән җөмләне урыс аңлый. Аңлар иде. Бөтенесе дә әлбәттә час дигән җөмләне әйтергә мөмкиннәрдер. Ләкин менә бу үстерүне тәэмин итү менә шул. Кыскасы, битараф булмыйк. Хөрмәтле җәмәгать, бүген бездә кунакта әлеге тапшыруның алып баручысы Фәнзилә Хәкимовна Җәүһәрова иде, филология фәннәре кандидаты. Һәм мин чакырылган кунак җавап бирергә тиеш идем, ләкин сорау бирүчегә әйләнгән Радик Сабиров идем. Сау булыгыз.